2 июльдән башлап республикада инвалидлыкка чыгу яки аны озайту кагыйдәләренә үзгәрешләр кертелә. Ягъни инвалидлык 6 айга автомат рәвештә озайтылмый. Бу ковид йогышыннан саклану чараларының кимүенә бәйле. Тагын бер мөһим мәсьәлә. Инвалидлыкны раслау алдыннан медицина социаль экспертизага юлламаны рәсмиләштерү өчен медицина оешмасына алдан мөрәҗәгать итәргә кирәк. Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфирында Республика медицина социаль экспертиза бюросы җитәкчесе баш эксперты Ригель Низамов шушы кагыйдәләргә конкрет тукталды, тыңлаучыларны инвалидлык буенча кызыксындырган сорауларга җавап бирде. 1 июльдән Россия хөкүмәте 588 карары эшкә ашырыла. Ул без 2006 елдан эшләнгән 95 карарны туктата эшләвен. Анда ни яңалыклар әйтәсе килә? Беренчедән әйтәсе килә, ул 1 июльдән без кешене безгә только медицина учреждениесенә җибәрә ала. Элек аны пенсион фонды җибәрә ала иде, социаль министерство җибәрә ала иде. Хәзер аларның анда аларның җибәрә алмаячаклар. Элек кешегә больница килеп авыру тапмасалар, безгә җибәрә торган аңа справка әйтергә кирәк, справка ВК биреп, ул үзе самостоятельно безгә мөрәҗәгать итә ала иде.